Бәйгедә катнашучылар дәрес үткәрүнең кызыклы формаларын, укучылар һәм сабыйлар белән эшләүнең нәтиҗәле алымнарын, заманча технологияларны педагогик эшчәнлектә куллану ысулларын күрсәттеләр. 18 көн дәвамында барган бәйгедә 18 укытучы һәм 9 тәрбияче көч сынашты. Укытучылар конкурс рамкаларында ачык дәресләр, класс сәгатьләре уздырды. 18 педагог арасыннан 4-се конкурста актив катнашкан өчен мактау грамотасы, 9 төрле номинациялар белән билгеләнде. 5-се финалда көч сынашты. Нәтиҗәдә 1990 елдан югары Манчар урта мәктәбендә химия фәне буенча белем биргән югары категориялы укытучы Рауза Арсланова конкурста җиңү яулап, ел укытучысы исеменә лаек булды. Победителя муниципального конкурса «Учитель года 2022» награждается учитель муниципального бюджетного общеобразовательного учреждения средней общеобразовательной школы села Верхний Манчарова Арсланова Рауза Арслановна. Бәйгедә катнашырга дәгъва биргән 9 тәрбияче дә сынатмады. Мәктәпкәчә белем бирү учреждениеларында уздырылган дәресләрдә үзләрен хезмәтләренең осталары итеп танытты. Жюри тарафыннан хезмәте баһаланып, ел тәрбиячесе 2022 район конкурсының җиңүчесе дип Югары Яркәйнең 6-нчы балалар бакчасы тәрбиячесе Ләйсән Набиуллина билгеләнде. Мин тәрбияче булып 10-нчы ел эшлим. Мин һөнәремне бик яратам. Бер дә үкенмим монда һөнәр сайлаганыма. Шушы конкурста җиңеп чыгуыма әле булса ышанып бетәрмим. Мин бик шатмын. Бүгенге көндә иң бәхетле кеше мин. Жюри әгъзаларын шушай мөһим бәя биргәннәр өчен бик зур рәхмәт. Конкурс ул һәр вакыт катлаулы, һәр вакыт авыр. Бу ярыш, әмма иң яхшыларның ярышы. Бу һөнәри үсеш өчен яңа мөмкинлекләр ача торган старт. Җиңүчеләргә һәм призерларга, конкурста катнашучыларның барысына да үз көчләренә ышаныч һәм иҗади уңышлар, уйланылган проектларны һәм яңа нәтиҗәле идеяләрне тормышка ашыруларын телибез.